Тапшырыбызның бер сәламен без Ульяновск шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен гүзәл кыз Салихова Диана Рифат кызы каршылый. Аны күркәм гомер бәйрәме белән ихластан дус кызлары Алсу Альбикова, Зульфира Шигапова, Эльвира Азизова һәм Альбина Башаева котлыйлар. Дустыбыз Дианабызга бүген 25 яшь тула. Үзенә күрә бик матур юбилей. Гасырның 1/4 өлешен әкренләп яшәп килә ул. Дианабыз белән без бик матур дуслашып яшибез. Шушы вакыт эчендә без бер-беребезне бик яхшы белеп, аңлашып белгердек. Серләребезне бүлешүче, һәр чак аңлаучы, кайгыларда чакырмыйча килүче, шатлыкларда безнең өчен сөенүче дус ул. Кадерлебез безнең, без сине туган көнең белән котлап, алга табада шулай дуслык хисләрен югалтмыйча яшәргә насыйп итсен дип теләп калабыз. Үз юлыңда чын мәхәббәтеңне очратып, матур тормыш кор. Эшеңдә уңышлар, бер кайчанда начар кешеләр, ялган дуслар алдыңда очрамасын. Бергә шушылай аралашып, матур дуслык хисен таптамыйча, без дә гомер буе янәшә барыйк. Дустыбызның туган көне бүген бәйрәм итәбез. Аңа теләкләрнең иң зур бәйләмнәрен бирәбез. Бәхетләрең бик күп булсын, саулыгың арта барсын. Бөтен кайгы борчуларың, дускаем, артта калсын. Синдәй дуслар сирәк була. Без шат бездә син барга. Насыйп итсен бу дөньяда тик бәхетле булырга. Мәхәббәтнең асыл тәмен язсын иде татырга. Без дә тиз араларда ул туйларыңа барырга. Эшеңдә хөрмәт итсеннәр, якыннарың яратсын. Бүген килгән гүзәл бәйрәм кайгыларны таратсын. Кадерле Диана, дусларыгыз сезгә дип матур җыр сайлаганнар. Кабул итеп алыгыз, бәйрәмегез мөбарәк булсын. Көн гомер бәйрәмең, сузды кулларың, җыелдык синең яныңа. Якын дусларың, вакытлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр үткән юлларың. Үзең әйбәт булгач менә бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма. Бүгенгедәй гел елмайсын, нурлы йөзләрең, бәхетләр сирпеп карасын. Һәр чак күзләрең, туган көннәр кабатлансын. Тагын да теләкләрне кабул ит.